Сәлам, дуслар! Менә без инде үзебезнең Исемендә җисеме дигән проектны дәвам итәбез. Бүген мин э, Минзәлә районында. Монда инде бик кызыклы авыл, Аю дип атала. Менә аның авыл җирлеге башлыгы. Ничек хәлләрегез? Әйбәт кенә. Әйбәт кенә. Нинди нинди җиргә килеп җиттек без? Бу урманмы бу? Нәрсә бу? Ник аю монда? Бу Аю авылы безнең зур э, Минзәлә районында зур гына авылларның берсе. Бик борынгы авыл. Безнең 25 елда анда безнең 300 еллыгын билгеләп үтәчәкбез. Ни өчен аю дигән соң бу вообще теге шунысы кызык бит әле аның. Без инде бүген өйрәнәчәкбез инде аны, әйме? Ну, анда аның берничә төрле версиясе бар инде, но основной версиясе инде төп э, монда безнең элекке электән башкортларның э, кабиләләре яшәгән, шул башкорт кабиләсенең э, башлыгы дип әйтәйек инде, Аю исемле кеше булган дигән версия бар инде, основной версиясе инде. Вот, ну и безнең икенче версиясе, безнең якын тирәдә бөтен җирдә теге урманнар уратып алынгачтан инде версия бар инде. Куян дигән дә бар. Бездән ерак түгел, анысы аның Куян дигән авыл. Бездән урманына барсак, анда где-то 37 километр инде. Анысы шул теге алар күп булганнан чыкты. Ә инде Монда сезнең ферма әйбәт эшли ахры, әйме? Теге сөт барып тора, бик көчле. Ну, монда безнең, менә монда карасак, бу безнең Август компаниясе безнең эшли монда, значит, безнең инвестор санала инде ул. Ә, бу инвестор әйме? Инвестор, безнең Август компаниясе. Бу Болар нәрсә белән шөгыльләнә? Мәскәүнеке. Болар безнең основном терлекчелек белән шөгыльләнә. Ничә баш булды? Авылда шуңа кадәр кеше бармы соң? Бар бездә. Ничә кеше яши? Йөзгә якын кеше яши. Ничә авыл керә менә бу? Безнең Аю җирлегенә 6 6 авыл керә. О, Аның основной шул Аю авылы гына татар авылы, калганнары безнең урыс авыллары. Хәзер без нәрсә, авылга кереп, ха. Менә монда хәзер башта керәбез нигә? Безнең иҗтимагый үзәккә. Монда, значит, безнең иҗтимагый үзәктә урнашкан анда безнең шушы авыл хуҗалыгы, авыл идарәсе дә, значит, сельсовет дип әйтәйек инде, значит, анда бар безнең клуб, анда бар библиотека, Сбербанк, фельдшерский акушерский пункт, то есть безнең все под одной крышей дип әйтергә. Тормыш шунда кайный инде. Әйе, шунда безнең основной. Ага, все, киттек. Бөтен Иҗтимагый үзәк бу, әйме? Әйе, бөтен иҗтимагый үзәк, бөтен Әйе, киттекме? Әйе. Бөтен сезнең социаль объектлар шушында инде, әйме? Шунда, әйе, шунда, ну, мәктәп белән баш, балалар бакчасы бар безнең тагын аерым инде. А. Но в основном безнең шушында урнашкан бик җайлы, бик уңайлы. Минзәлә муниципаль районы Аю җирлеге җәмәгать үзәге дигән. Киттек. Аю авылы турында инде кыскача белешмә әйтеп китәсебез килә. Кайсы елда Аю авылы нигез салынган? 1725 елда нигез салынган дип исәпләнә. Ага. Бу инде тикшеренүләр буенча. Һәм аю атамасының килеп чыгышы буенча ике фараз бар. Берсе аның профессор Гомәр Саттаров фикере буенча инде, димәк, аю дигән борынгы төрки кеше исеме яки башкортларның шундый аю ыруы дигән кабиләсе булган дип фаразлый инде ул. Ә инде икенче фараз безнең авылда аюлар күп булган, шушы тирәлектә аюлар күп булган, шуннан гына чыккан дип дигән фараз бар. Шундый ике төрле фараз яши. Аю авылының. Әле мин бер кызык әйбер ишеткән идем, бу монда килгәнче әзрәк белешкән идем инде. Шундый легенда да бар дип әйтимме инде, гыйбарә бар. Янәсе, аю дигән сүз чыккан, элек татарлар мәҗүси булган ди. Аюга, бүрегә табынганнар ди. Шуңа күрә аюга шуннан чыкмаган микән дигән сүз бар. Юк. Безгә кушмыйм. Ул, может быть, башкортта да аю дигән авыл бар. Может, шуннан да Аларның, булыр. аларның Башкортта шулар. именно бар, тоже Әйе. безнең шикелле. Анда бар, менә андагысы аю ни булса, иске аю булса, бусы инде яңа аю дип менә шулай итеп Әйе. әйтелә инде. И анда аннан соң теге төркемдәшләре Анда да бар ни, Ябалак авылы, монда да бар булган элек Ябалак авылы, шуңа күрә андагысы иске аю, бусы инде как бы яңа аю дип менә шулай иттереп. Юк, монда башкортлар ничә биргән соң монда Минзәләгә? Юк, элек бит без бит башкортка, Башкортстанга караганбыз. Монда бит Ә, инде, шулаймыни? әйе, монда бит инде менә бу, менә бу Эмсин трассасы, монда бит инде бу ничек, Уфа, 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 Казан Казан юлы. юлы. Казан. Әйе. Әйе, безнең бит инде. Авыл уртасына менә бу юл, бу Әби патша безнең үткән юл, менә мондагы юл, исторический. Күпер буенда сугышлар булган. Менә монда авыл эчендә тоже бер күпер бар. Монда Брустанка елгасы үтә безнең. Брустанка елгасының менә шушы ике як ярына урнашкан Аю авылы. Һәм инде менә шул Сәнәкчеләр сугыш, менә шул сугыш ни вакытында инде, әйе, кызыл армеецларны үтергәннәр дә инде, менә шул көрәш вакытында инде һәм авыл кешеләре төнлә аларны бәкегә дә салганнар, ничектер шулай булган инде ул. Авыл кешеләре төнлә аларны менә шул Брустанка елгасы буйлап җирләгәннәр, качып инде. Качып күмгәннәр төнлә. Һәм Ничәнчедер елда анда менә ул елганың ишелүе нәтиҗәсендә, ярның ишелүе нәтиҗәсендә ниләр, сөякләр, останки, сөякләр чыга башлагачтын, аны перезахоронение, ансын сез Без, беләсез да, инде. без. Менә Без ул- мәктәп. Аны, аны кемнәр, Аны кемнәр, аны биртәс, аны күрсәтербез сезгә. кемнәр үтергән соң аны? Аклар. Аклар Аклар. үтергән. Аклар, Аклар, монда хәтта кызыллар килгәннәр сугыша, алар. Монда бит менә Да, монда булды бит Бу инде, бит, әйе. әйе, бу бит инде менә Пугачев восстаниесе, Да, Пугачев, Пугачевлар. бар бөтенесе моннан үткән. Менә бит инде бу. Монда зур юл булган инде. Әйе, шуны әйтәм бит. Менә Уфа Казан Казан Уфа юлы. Зур юл. Бу Уфа, Казан самый единственный Безнең юл. менә бу федеральная трасса. Әйе. Әйе. Якында гына. Монда бит инде. Әйе. Элек бит инде булмаган, элек нәшр булган. Бөтен Именно. сугышлар да шуннан үткән. Теге власть та алышынып торган, башта берсе, башта берсе, башта аклар керсә, аннан кызыллар кереп, менә шулай иттереп авылда ниләр булып торган. Часто менә шундый, ну, элек Әйе. булган бит инде. Шундый. Һәм тагын шуны әйтәсе килә, менә Иван Грозный бит инде чукындырып килгән авылларны. Әйе, әйе. Ул менә безнең күрше авылга хәтле килеп җиткән дә, андыйдыр хәбәр биреп кире борганнармы инде, Мәлкингә хәтле килеп җиткән, безнең именно безнең Аю авылы чукынмыйча калган авыл. Татар Мәлкәндә авылы. безнең керәшеннәр яши. Мәлкән Юк, менә авылында шул күп, күп. 5-6 Күрше авылда инде. километрда керәшеннәр безнең яши, ә безнең авыл чукындырылмыйча калган шулай. Сакланып Ну, калган. сугышмаганнардыр бит ул теге патша гаскәрләре белән. Юк, ниндидер минем Аны чакырган чакырганнардыр аны, әйе, берәрсегә. Кайдыр сугышка киткән ул, менә өлкәннән соң инде. Чукындыру авыллары. Без калганбыз монда аю, куян, бик балалар, алар татар авыллары. Менә басу моңы яралган җирдә дигән менә шундый китап чыгардык без. Бу авыл Ничә еллыкка бу? Бу 65 еллыкка Бөек Җиңүнең. Ә, Җиңүнең. Әйе, Бөек Җиңүнең 65 еллыгына. Авылның юбилее була дип әйтте әле мин авыл башлыгы. Авылның юбилее була дип 2023-тә дидеме? Әйе. Ну, менә монда тоже нидә төрлечә Роза әйтеп киткәнчә төрлечә инде безнең фаразлар инде авылның теге барлыкка килү нее. Менә аю, куян дигән әйме? Ул теге ничектер теге һаман хайваннарга. Әйе, һаман хайваннарга, потому что менә хайваннарга, менә бу якын тирә авыллар монда куян бар. Аннан соң менә Кәҗә авылы булган. Ул 1784 нче елларга хәтле Кәҗә авылы булган, Матвеевка авылы урынында. Анда ул авылны русларга сатканнар, сатканнар. Анда берсе Матвей Мажаров булган дигән кешегә сатып киткәннәр дә һәм андагы кешеләр инде авыл халкы таралырга мәҗбүр булган. Һәм шуннан соң менә кайсы берләре монда Аю авылына да килеп утырган дигән фикер бар инде. Һәм инде менә шул ул Кәҗә авылы урынында хәзер Матвеевка авылы, менә урыс авылы. Һәм менә бу монда безнең күрше авыл Маткавыш авылы. Ул инде элек Маткавыш авылы Ябалак Маткавыш, Маткавыш Ябалак дип шулай дип тә йөртелгән. Ул первоисточникларда менә шу безнең менә бу нидә? Менә шушы китапта инде ул документально нигезләнгән, шул Юныс абыйның документально нигезләнгән ниләр белән, материаллар белән ул татар авыл дип теркәлгән дигән ул. Аннан соң яңадан гына менә шул руслаша башлаганнан соң гына татарлар күчеп китергә мәҗбүр булып, руслар төпләнгәннәр. Һәм инде татарлар инде менә шул тирә-як авылларга, тирә-як авылларга таралганнар инде. Менә ул ничәнче, 1800 дә ничәнче елларда Әле анда менә бу Маткавыш авылында бер генә рус семьясы булган, ничәдер кешедән, җидеме, сигезме кешедән торган. Где-то шул шулай инде семья членнары булган, бер генә рус авылы булган. Ә хәзер яңадан инде менә шул соңгы нидән соң инде ул гел рус авылы иде инде. Ә менә безнең бу Аю авылы хәзер 1940 нчы елларга кадәр Медведево дип тә аталып йөртелә, Аю дип тә йөртелә. Ике төрле исемдә инде. Чөнки менә тирә-якта бит инде рус авыллары. Руслар шунлык белән дип шул. Юк, хәзер, ә хәзер менә Ә хәзер Аю гына только. Русча да Аю, әйеме? Татарча да Аю. Әйе, хәзер только татарча шул исеме Аю, Аю булып бара инде. Әйе, монда димәк, монда башкортлар теге нигез салган була бит Нигез салган дип шундый фараз да бар. Әйе. Фаразлар берничә төрле инде. Башкорттан шул андагы шул. Алар башкортлар килеп аннан күчеп килгәннәр дигән бер фараз бар. Икенче фараз инде монда шул урманнар булган. Ну, действительно. Монда хайваннарны бик яратканнар ахры. То куян диләгәннәр, то аю, то кәҗә дигәннәр. Әйе, менә шул, менә. Козлы куак. Әйе, дигән, Козлы куак дигән авылда булган. Әйе, Козлы куак дигән дә бар әле. Коз күп яшәгән анда. Менә бу. Менә чыгып басабыз, менә бу бит инде МСИМ монда хәзер, әй, әй инде. Ну, Элек МСИ, элеккеге МСИМ инде бу. Әйе, элеккеге шулай дип аталганмы инде. Менә менә Уфа Патша юлы булганмы инде? Уфа Казан, а? Патша юлы булганмы инде? Патша юлы ул вообще Россия бит инде. Уфа Казан юлы, менә основной юл. Әйе, әйе, әйе. Менә шулай чыгып басабыз, менә шулай карыйбыз. Әнә тегендә урман эченнән хәзер яшьләвекләр күренеп инде, конечно. Әнә урман эченнән үк күренеп тора, что юл булган анда. Менә әнә тегендә без инде әйтеп торам бит, балалар белән экскурсиягә чыкканда менә шулай чыгып басабыз да карыйбыз. И менә болай хәзер авылның менә башына карасыз, карагыз. Менә болай туп-туры китә юл. Менә шулай иттереп инде. Һәм менә Бу шул теге трасса булганга шулай туп-туры бу инде бу юл, әйе? Трасса булганга инде шулай менә шуннан авыл эченнән үткән трасса ул. Әйе. Уфа Казан юлы, Уфа Казан. Монда инде гел элек күп әйберләргә тар булгандыр инде авыл, әйеме? Сугышларда анда. Шулай сугышларда анда аклар килгән, кызыллар килгән, инде теге ни бер яктан берсе кергән, бер яктан берсе чыгып киткән, менә шундый Власть алышынулар булып торган инде әле ни бер мәзәк кенә бар ни колхозлашу елларында бер әбине әй бер бабайны юк бер әбине әйткәннәр самавыр кайнаганчы җиде тапкыр колхозга кереп чыкты дип. Нәрсә була соң бу нинди бик матур здание шундый? Бумы? Әйе. Мәчет була бу? Бу мәчет була безнең. Мәчет юкмыни авылда бүтән? Мәчет юкмыни авылда бүтән? Мәчет бар, срогы чыкты инде. 90 елларда 90 елларда салынган теге шартлар тудырылмаган, бернинди документы булмаган бер мәчет бар анда, без шунда йөрибез хәзерге вакытта. Монысы инде бөтен шартлары тудырылган, бөтен документально шундый Теге бер елга, 20 елга түгел, ә на века. Алхамдулилла, Алла бирса. Бу кайчанга төзелеп бетәргә тиеш инде? Аллаһу әгъләм. Ә бу кем акчасына төзелә соң теге? Хәйриячеләр? Без моны төзибез. Мөселман кардәшләр, һәрбер кеше үзенең өлешен кертә. Кем кем күпме, кем күпме булдыра. Әйе. Ну, авылдашлар арасында да бар. Иманлы бәндәләр үзләренең өлешләрен китерә, Аллага шөкер. Менә икенче елга барырса. Монда намаз залы гына буламы соң инде? А? Намаз залы гына буламы? Тагын нәрсәләр була монда? Ну, хатын-кызларга отдельно, ирләргә отдельно, ну, бар мәҗлес бүлмәсе, бар тәһарәтханә, имам бүлмәсе, отдельно бөтен нәрсә, бөтен шартлар китерелгән. Кешеләр йөриме соң гомумән? Әгәр болай карасаң, гомумән. Йөриләр. Хәзерге вакытта пандемия вакытында кимеделәр. Пандемия вакытында, пандемия дип, җомгалар үткәрелми калмый. Җомгалар бара, Аллага шөкер. Икенче елга Алла бирсә, төзеп бетереп булмас микән дим менә. Быел бик күп эшләнде монда. Әйе. Быел икенче этаж. Икенче елга ислам кабул ителүгә 1100 ел бит. Әйе. Алла бирсә, әмма рәхмәт хәзрәт. Ислам дигән төрле символик төскә ия булыр иде, конечно. Бөтенесе дә эшләп бетерә. Сез бу Аю авылында тудыгызмы? Әйе, шунда туып үстек. Аю авылында яшәү ничек рәхәтме соң? Без мин яшьтән чыгып киттем Чаллыга, Чаллыдан инде пенсиягә чыккач кына кайттым мин. Ә, шулаймы? Кайтып шушы вазыйфаны үземнең өстенә кабул иттем дә, хәзер менә шуңа ябыштык. Аю дигән авылда ничек күңелеме сезгә шул теге борчымыймы дип әйтимме соң инде? Каждая лягушка свое болото хвалит диләрме? Миңа үзебезнең авыл җиреннән дә яхшы, күңелле Җир, бер җире дә юк җир шарында. Миңа иң яраткан җирем менә шушы. Менә шушы минем. Тарихын беләсеңме соң, ни өчен аю дип атала? Юк, тарихын менә аю дип ни өчен язылганын бер кеше дә белми бугай инде аны. Ага. Анысы инде юк. Ну, хикмәт анда түгел бит аның, белү белмәүдә. Аның алдагы, алда, алда, алдагы ни булсын, яшәү ни, Киләчәк, әйе, шулай инде, әйе. Анысы дөрес. Авыл тыныч булсын. Тыныч булсын, дәвамлы булсын. Халык иманга килсен. Иманлы булсын. Исәнмесез. Исәнмесез. Сез кем буласыз? Зөлфидә Нәбиуллина булам. А. Сезне виноград үстерә дигәннәр, дөресме соң бу? Дөрес инде. Күп күп үстерәсезме? Ирем үстерә инде. Менә монда өч сортын пока өзеп куйдым сез килүгә. Авыз итегез, пожалуйста. Ә нинди сортлар монда? Монда янтарный, Алешенькин, карасының исемен белмим. Күп үстерәсезме теге мәйданы күпме? Мәйданы күп түгел инде, күрсәтә алам, ана бит. Кая карап килик әле. Ага. Монда фото төшүме? Ике ел булмады виноград. Үстерәбез инде. Башта бер Ничәнче елдан бирле? 2001-дә. А. Башта бер генә төп э, иремнең сеңлесе алып кайтып бирде. О, монда шундый матур. Тәмлеме соң? Ашап карыйм әле. Әле ашагыз, ашагыз. Әйе. О, кибеттә мондый тәмле түгел әле. Әйе. Дигән сорт мысы? Алешенька. Ага. Менә монысы янтарный сорт. О, Бу әйтәм, винный әйтәм, сорт. әйтәм төсе янтарь шикелле. Э, винный, но ул бик тәмле, ашап карагыз, ашагыз. Винный. Бу бу хат киткәч ашау. Коласы одесситка микән, аның мин аны Соледискадан алып кайткан идем бер баргач. Э, Торган хозяин биргән иде, әйдәгез, ансын да төшерик. Ансы да бик тәмле. Масана башка төрле тәме име? Әйе, әйе, бу винныйрак сорт, ну ашарга да бик тәмле. Менә. О. Мондагы уңыш дигән. Мәсәлә, шундый баллы. Ә сез нишләп виноград белән шөгыльләнеп алдыгыз соң? Нәрсәгә үстерә алдыгыз аны? Каян белдегез вообще виноград үстереп булганын? Юк, менә минем ирем инде, ирем шулай үстергән, ничектер теләде дә, ул шөгыльләнә. Саженцылар үстерәбез, сатабыз кирәк кешегә инде яз көне. Күп виноград буламы соң монда уңыш? Виноград җитәрлек инде. Сез аны ничәсез үзегезгәме или сатасыз дамы? Килограммлап сатабыз да, үзебезгә инде күбрәк. Туганнар күп бит. Чиләкләп өләшәбез шулай. Әй, әнә шулай китә инде улаймы? Әйе, әйе, әйе. Сез бу авылда күптән яшисезме? 1991-дә алган идек бу җирне. Ага. Ну, Ну, сез бу авылдан соң тумышыгыз белән Әйе, тумышым шушы авылдан. Ага. Аю авылында тудым. 1961 елда дөньяга килгәнмен, өченче бала булып. Пенсиягә чыккач инде менә хәзер 5 ел шушында. 5 ел түгел инде, без гел кайтып йөрдек. Әйе. Ә, менә хәзер 5 ел инде киткәнем юк инде. Ә, сез моңа кайтып йөргәнсез, хәзер инде монда төпләндегез инде. Әйе, әйе. Ага. Атна Бу- саен кайтып йөри идек. Сезне күңелегезне тимиме соң теге Аю дигән исемле авыл теге? Рәнҗеп Юк, бер киттеме дә теге? тими. Бер дә тими, наоборот. Э, Кем әйткәндәй горурланам әле үз авылым белән. Аю авылыма багышлап шигырь дә яздым әле мин. Шулаймыни? Әйе. Яттан беләсезме соң? Ямьле Аю авылыма кайттым. Урамнары ямь-яшел чирәм. Шушы хәтфә өсләрендә калган минем яшьлек хатирәм. Тәрәз каршында каен үсә минем. Капка төбендә шомырт миләшем. Май аенда аткан шомыртымның чәчкәләрен туймый иснәдем. Элегрәк урам әйләнә идек, тальян гармуннарны сыздырып. Хәзер никтер авылым тынып калган, юксынадыр безне сагынып. Авылдашлар, сезгә әйтәм, кайтыгыз сез Сабан туйларга. Онытмагыз әткәй-әнкәйләрне, туганнарны исән булганда. О, мощный шигырь язасыз. Шагыйрә түгелме? Юк, безнең шагыйрәбез чирләп китте әле. Гөлнар апа, әйеме? Әйе, шагыйрә бар безнең авылда. Бар. Ә, Гәрәй шулаймы? премиясе лауреаты. Ага. Менә Зөлфидә апа грушлар, виноградларны үстермичә чигүдә чигә икән бит. Нәрсә, нигә кирәк бу сезгә? Соң инде Ничек ачыласыз болар белән? Э, юк, мин үземә чигәм. Үз, үземә чиктем инде күптәннән. Э, боларны үзем бәйләдем. Яшь чакта бит инде матур киенәсе килә эшләгәндә. Әйе. Шулай бит. Сез үзегез бәйләгән киемнәрне кидегез инде, Әйе, үзем бәйләгән киемнәрне кидем, балаларыма гел бәйләп киендердем. Э, 90 елларда, 80 ничәнче елларда бик кием булмады бит инде Әйе, аларга. әйе. Бер э, олы улым 83 елгы, кечкенәсе 86. Бөтен племянницаларга, улларыма гел бәйләгән әйбер кидердем. Хәзер оныкларыма бәйлим. Аллага шөкер. Тастымалларны инде мин күптәннән чигәргә яраттым. Менә бу минем беренче улымның ратымнан алып чыккан битлек каплавыгы, ике яклап чиктем мин аны. Сез бой белән кайчан ничек кайчан чишәсез соң? Бакчада да эшләргә кирәк, монда да бәйләргә кирәк. Бәйләү белән инде күбрәк кыш көне шөгыльләнәм мин. Әйе. Кыш көне. Бакча эшләре беткәч, әзрәк тынычлангачтыр инде. Әйе, әйе, әзрәк тынычлангач, утырасың, кул эше тотмыйча мин тик утырганым юк. Памятнигы. Ну, бу безнең гражданнар сугышы вакытындагы аклар белән кызыл армиячылар сугыш вакыт сугышкан безнең Аю авылы аркылы үткәндә, алар анда, значит, безнең кызыл армиячеләрне пленга алып, аларны җәзалап, атып үтергәннәр безнең. Аклар кызылларны инде. Аклар кызылларны, әйе. Шушы 5 кешене була инде. 5 кешене, әйе. Ал безнең менә ул күпер кырында булган ул история инде безнең менә бу Брустанка елгасы кырында инде. Әйе. Төнлә инде без төнлә караңгы төшкәч безнең авыл халкы Аларны качып шушы җиргә җирләгәннәр. Әйе. Бу безнең шушы безнең бу туганнар каберлеге менә тегендә су буенда ие, яр, яр буенда ие. Әйе. Без бәләкәйрәк вакытта, значит, анда шушында уйнап йөргәндә күрдек тә, сөякләр чыга башлаган. Аннан соң әйттек авыл советлар, авыл совет председателенә, ул әйтте, давайте, җегетләр, перезахоронить итәбез дип инде. Әйе. Без казып алдык, ниттек анда, значит, анда бит моңа хәтле анда ничә кеше икәне билгеле, билгеле түгел иде, аларның 5 кеше анда ята алар анда. Әйе. Бөтенесе дә теге сөякләре дә исән ие, даже теге баш, баш сөякләре исән, дүртсенеке. Әйе. И һәрберсендә дә башында тишек бар. Бу уйладык инде моны теге Атканнар инде атып үтерелгән дип инде. Әйе. Берсенеке генә таралган иде, аннан чыкты анда шинель калдыклары, чыкты бер алюмин крест. Әйе. Крест инде и теге кызыл йолдызлар чыкты икәү. Вот без шуннан уже анда белдек инде, что бу анда точно кызыл армиячеләр дип инде. Менә шушындый безнең Монда да шул теге әле генә менә сөйләгән шул теге зур юл гаепле дип әйтә алмый инде. Әйе, ну шунда инде безнең, потому что шушы бит инде. Гел йөргәннәр инде, аклар да, кызыллар да. Йөргәннәр бит инде. Әйе. Потому что бит инде анда урман эченә йөреп, именно юл аркылы йөрисең бит инде. Әйе. Инде. Менә шушындый безнең бар, как бы исторический урын. Мондый урыннар, конечно, безнең бик сирәк инде ул, даже Татарстанда дип әйтергә мөмкин инде. Тем более шундый безнең үзем, үзем шаһит булдым шушында, үзебез казыдык, үзебез монда җирләдек аларны. Итеп инде. Илдар абый, Илүзә апа, сез менә бу авылда гомер буе яшисезме? Гомер буе түгел инде, 75 нче елдан башлап шунда яшибез. Әйе, монда нәрсә белән шөгыльләнәсез? Сез монда авыл башы булгансыз дип беләм мин, әйеме? Мин Колхоз председателе булгансыз бугай, ахыры инде. Мин монда килдем агроном булып. Әйе. Башта Тупачта эшләгән идем агроном булып 2 ел. Шунда Шушы ук райондамы инде ул? Шушы районда. Әйе. Аңа кадәр инде Актаныш районы Минзәлә, әйни, Зөбәйр авылында туып үстем. Ага. Анда армиядән кайттым, аны авыл хуҗалыгы институтында эшне бетереп киткән идем. Аннан соң кайткач продолжать иттем укуны. Әйе. Ана 73 елны Луиза укытырга килгән иде күрше авылга, Качкын дигән. Ай авылына туып үскән. Әйе. Анда без таныштык, бер ел йөрдек тә инде. Әйе. Минзәлә районына чыгып китәргә решили. Менә Өйләнешергә. ничек монда килергә булдыгыз соң сез? Монда Монда яшәргә килергә Луиза әйтте, 3 ел эшләдем монда, йөреп эшләргә кыен, Минзәлә районына кайтам дип. Әйе. Аннан соң мин әйтәм, ну мин дә китәм Минзәлә районына. Ул кайтып китсә, мин беләм, что аерылышып калабыз. Аннан соң Тупашка мин урнаштым да. Юк, ул качмакчы булгандыр ул. Юк та. Ничек ощущениеләр бит инде русча әйткәндә, Аю дигән исемле авылда яшәү. Ну, аю дигәч, монда... Син аны туры уйламыйсыңмы? Юк, мин беренчедән аю көя буларак, әйме? Ничек әйтергә кирәк? Мин тиз ияләштем. Әйе. Теге халык белән аралаша торган әйем бар инде минем. Әйе. Теге Сабан туйларында да без катнашып йөрдек. Анда ике безнең менә Розаның әтисе көрәшче инде. Алар синнәр дә артык. Мин 73 кило. Мин икенче, өченче калдым. Бер елны беренче дә калдым. Бу самоучка. Алай. Ә авыр атлетика белән мин шушы 6 класстан занимаюсь иттем. Армиядә инде полкта дивизиядә үзем листа калдым мин. И Минзәләдә Актанышта пушада калган бар. Штангада. Аннан соң мин туйларда йөрергә ниттем инде ул вакытта. Элек хәзерге бу кафеда ясамадылар. Өйдә. Шулай инде, иә. Әйе, анда минем Нива алган идем мин. Анда кызлар да кайтам. Туйны да алып барам, баянда да уйныйм, җырлыйм да, биим дә дигән кебек шулай. Сез баянда җырлыйсыз түгел? Әйе. Баян алып бармысыз? Ха.